Россия Дәүләт Думасына 3 көн дәвамында депутатлар сайлау узды. Узган җомгадан алып якшәмбе кичке сәгать 8-гә тиклем барлык сайлау участокларында үз эшен алып барды. Әйтергә кирәк, әлеге мөһим чарага зур әзерлек белән килеп, сайлау кампаниясына нәтиҗәләр ясап, Илеш районында үзәк сайлау комиссиясе рәисе Вадим Фатхулбаянов быелгы сайлауларның тыныч шартларда узуын искәртте. Районда тавыш бирү 49 сайлау участогында оештырылды. Төрле партиядан күзәтүчеләр урыннарда эшләде. Роспотребнадзор таләпләрен бозу очраклары ачыкланмады. Барлык участокларда даими рәвештә дезинфекция үткәрелеп, һәр сайлаучыга медицина битлеге, перчаткалар, аерым ручка тапшырылды. Иҗтимагый күзәтү үзәге тарафыннан сайлау участокларында камералар урнаштырылып, бирегә трансляция оештырылды. Бишкурай авылында 2062 сайлау комиссиясе урнашкан. Аның үзенчәлеге шунда 2015 елда участокка республикада бердән-бер 2 тапкыр Советлар Союзы герое данлыклы очучы штурмовик Муса Гайса улы Гареевның исеме бирелде. Дәүләт Думасына депутатлар сайлауларының беренче көнендә үк халык зур активлык күрсәтте. Якташ героебыз исеменә без тап төшерергә тиеш түгел, бердәм булып үз киләчәгебезне үзебез хәл итәргә бурычлы, ди Бишкурайлы Нәҗибә Кадырова. Хайлауга мен ел хайын күтәренке кайф менән киләм. Чөнки безнең хайлау участогы мәктәбебез күп. 2 тапкыр Советтар Союзы герое Муса Гайса улы Гареев исемен йөртә. Бу безнең өчен зур горурлык һәм җаваплылык өстәй. Чөнки Муса Гареевның исеме илебездәге билдәле шәхес. Муса Гареев дигән һүз генә лә безнең өчен зур горурлык. Ул 2 тапкыр Советтар Союзы герое Башкортстанда берәү генә. Шул Башкортстанда берәү генә булган Муса Гареев безнең мәктәптә укыган, ошо җирлектә яшәгән, ошо җирлектән туган илебезне хакларга киткән. Һәм зур җиңүләр белән 2 тапкыр Советтар Союзы герое булып, зур җиңүләр белән, горур исем белән кайткан. Шул безгә зур җаваплылык өстәй. Йонны авылындагы 2106 сайлау участогына 666 кеше теркәлгән. Сайлау тыныч шартларда узып, халык зур активлык күрсәткән. Киләчәккә зур өметләр баглап килдек сайлауларга, ди Йонны авылыннан Рахматуллиннар гаиләсе. Без менә илебезгә именлек теләп, тынычлык булсын, дөньяларыбыз имен булып, менә шушы халыкларга социаль ярдәмнәр диләр, пенсияләр туктамасын, безнең картлыгыбыз обеспеченный булсын дип, шулай дип без сайлауга киләбез инде. Балаларыбызга тагы, балаларыбыз да бар бит, аларга эш урыннары булсын, аларга хезмәт хаклары түләнсен, аларның да тормышлары шулай көннән-көн яхшырсын дип, менә шулай дип без сайлауга килдек. Ул бездә нинди власть булса, яшәү нигеҙә бит безнең дәрәҗәсендә шул властьның безгә ничек карашына карап булачак бит инде. Шуннан илебездә тынычлык булсын, бөтен дөньяда тынычлык булсын, бөтен халыклар дус яшәсеннәр дип теләп тавыш бирәбез. Якшәмбе көнне район үзәк мәйданында көзләр ишек какканда исем астында музыкаль күңел ачу чарасы узды. Район мәдәният йорты артистлары тамашачыларга онытылмаслык музыкаль минутлар бүләк итте. Беренче санлы балалар һәм яшь-үсмерләр мәктәбе тренерлары уеннар оештырды. Районыбызның үзәк бассейны 2 санлы балалар һәм яшь-үсмерләр мәктәбе янында да якшәмбе көнне шау-гөр килеп торды. Биредә район балалар сәнгать мәктәбе укытучылары һәм укучылары чыгышлары халыкны сәхнә алдына җыйды. Кызыклы актив спорт уеннарында балалар теләп катнашты. Мондый күңел ачу чаралары, спорт ярышлары, концертлар сайлауларның соңгы көнендә һәр сайлау участогы янында, һәр авылда оештырылды. Районда авыл хуҗалыгы продукциялары тәкъдим ителгән көзге ярминкәләр дәвам итә. Илешлеләргә узган якшәмбе көнендә гадәттәгечә авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре, крестьян-фермерлык хуҗалыклары, шәхси хуҗалыклар авыл җирлеге продукциясын тәкъдим итте. Мир җәмгыяте белән Илеш кооперативы авыл хуҗалыгы предприятиеләре сатуга арпа, печән, салам алып килде. Шулай ук үтемле бәядән көзге муллыктан тәкъдим ителгән бәрәңге, суган кәбестәне халык теләп сатып алды. Җимеш агачлары үзентеләре дә ярминкәдә тәкъдим ителде.
Узган сайлауларның нәтиҗәләренә килгәндә, район буенча барлыгы 20 643 сайлаучы катнашып, кандидатларга үз тавышларын бирде. Бу тулаем 83,5% тәшкил итте. Сәяси партиялар арасында Бердәм Русия партиясы район буенча 79,89% тавыш җыеп, буда җиңү яулады. Икенче урынга 10,11% белән Россия Федерациясе Коммунистик партиясы, өченче урынга 2,58% белән Россиянең Либераль Демократик партиясы чыкты. Алтынчы бер мандатлы сайлау округы буенча иң күп тавыш саны 75,7% Рифат Шәйхетдиновта. 9,8% белән Раил Адиятуллин икенче урында. 6,5% тавышны сайлаучылар Илһам Агалинга биргән. Алина Хадимуллина, Ойгел Мулаянова, Луиза Шарафутдинова, Лена Насреддинова, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.